Самара өлкәсе Богатая районыннан Зур Чиркли авылына чираттагы кытлау хатын юллыйбыз. Бүген үзенең 2-5 юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Аюпова Наилә Мусиевна каршылый. Аны әлеге матур бәйрәме белән ихластан Салкиннар гаиләсе, Гөлминә, тормыш иптәше Ильяс, бала оныклары белән кытлыйлар. Үз туганнары, дөресрәге сеңелләре сыман якын булган киленнәре хакында алар булай дип язганнар. Наиләбез безнең алтын куллы хатын-кыз. Кулыннан килмәгән эше дә юктыр. Шундый уңган хуҗабикәне бик сирәк очратырсың. Аның тырышлыгы һәм тәртиплелеге балаларында да чагыла. 2 балаларын энем Айсә белән татулыкта, акыллы итеп тәрбияләп үстерделәр. Кайнанасы белән бергә әниебезгә кадер-хөрмәт күрсәтеп, 33 ел матур яшәп килделәр. Без барыбыз исеменнән дә аңа олы йөрәге, киң күңеле өчен рәхмәт укыйбыз. Оныгы өчен ул бик ягымлы әбекәй, ә без туганнары өчен кардәшлекне белеп, гел хәлләр белешеп, кирәк чакта ярдәмгә ашыгучан якыныбыз. Кадерлебез, рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән тәбрик итәргә. Исәнлектә, саулыкта, кыенлыклар күрмичә, бала оныкларыңның рәхәтен күреп, озын-озак яшә. Без сине бик нык яратабыз һәм ешрак кунакка килүеңне көтеп калабыз. Наилә безнең кулларыннан алтын гына коелмый. Аның матур йөзләреннән күңелсезлек тоелмый. Өйрәнгән ул гел елмаеп бу дөньяга карарга, һәр вакыт алга омтылып, яктылыкка барырга. Наилә безгә гомерләрнең озыннарын телибез. Аның хакта тик иң җылы сүзләр белән сөйлибез. Бәхетле бул, туган көнең шатлык кына китерсен. Аллаһының бәрәкәте мулдан булып түгелсен. Хөрмәтле Наилә Мусиевна, якыннарыгыз, Салкиннар гаиләсе, сезгә бу юбилеегызда бары яхшы кәефләр теләп калалар. Без дә үз чиратыбыздан кушылабыз һәм музыкаль сәлам дә җиткерәбез. Роза, күлмәк туза, диеп йөри күрмәгез. Шушындый матур тормышны сарыларга төрмәгез. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Гомер чәчкә, шау чәчәктә, булсын бәхет гөлләре. Әле уңда, әле сулда, ерте язымы җилләре. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Уйлар юктыр яры, юк башы юк ахыры. Тормышларны көзсез итә, күңелләренең моңзары. Каралар дип картаймагыз, сары дип
Юк-барга каратаймагыз, ирекмеген уйлар уйлап, юк-барга каратаймагыз, юк-барга каратаймагыз.